Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәйдә язгы кыр эшләре башланды. Томаты посажены в январе месяце. Кушать мы их уже будем в июне. Хәвескәр бакчачы Мария Гарәпшина теплицасында эшнең кызган чагы. У нас гости. Шәһәрнең 4-нче микрорайон урамында төлке йөри. Зәй аграрийлары республикада беренчеләрдән булып язгы кыр эшләренә кереште. Басу кырларда көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне тукландыру эше башланды. Толырак киләсе видео язмада. Быелгы язның иртәрәк килүе кыр эшләрен март уртасында ук башларга мөмкинлек бирде. Район басу кырларында эш көзге культуралар һәм күп еллык үләннәрне тукландырудан башланды. Ашлама чәчүгә беренчеләрдән булып Зәйгра фирмасы кереште. 85 гектарлы көзге бодай басуында аммиак селитрысын барс ашлама септергече тарата. На большой скорости ездит, быстро разбрасывает. То есть получается ускоренно. Поэтому с ним можем закончить за 3-4 дня. Биредә язгы кыр эшләренә тракторлар, башка техникалар да әзер, эш тәүлек әйләнәсе башкарыла. Булар барысы да язгы чәчүне үз вакытында һәм сыйфатлы башкаруга мөмкинлек бирәчәк. Эш оештырылган, техникабыз пока әле нормаль состояниедә эшләргә була. Бу сезонда районда 17 000 гектарда уҗым культураларын ашларга кирәк булачак. Моның өчен 16 500 тонна ашлама әзерләнде. Уҗымнарны тукландыру агрегатлары исә өлгергән басуларга күчә барачак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәйләләр махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Хәрбиләр өчен кирәк яраклар белән тутырылган зур йөк машинасы Җиңү бульварыннан кузгалды. Җиңү бульвары яныннан фронтка чираттагы посылкалар партиясын узаттылар. Зур йөк машинасына туганнары әзерләгән шәхси әйберләр, төрле кирәк яраклар, маскировка шелтәрләре, дарулар тутырылган. Зур көч белән шәһәр халкы шулай ук авыл җирлекләрендә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм туплана. Бу юлы әйберләрнең күп өлешен Зәйнең изге Макарий чиркәве әзерләде. Беренче чиратта Керәшен чиркәве, святителе Макарий, аннан соң безнең авылдашлар группасына куйдык, аннан соң күп группаларга куйдык, барысы да бергә бик тиз рәвештә җыелды 400 меңнән артык акча. Шуңа күрә без тепловизорлар алдык, радиостанциялар алдык, маскалатлар, балаклавалар. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында шәһәр җәмәгатьчелеге хәрбиләрнең туганнары, яшь армиячеләр җыелган. Чираттагы гуманитар йөк партиясын узата баручыларга имин юллар теләделәр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Яз җитү белән бакчачыларның үз мәшәкате башлана. Мирный бистәсендә яшәүче Мария Гарәпшина теплицасында эшнең кызган чагы. Хәвескәр бакчачы гыйнварда ук чәчкә кайбер яшелчәләрне чәчеп куйган. Аның хуҗалыгында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Мария Гарәпшина теплицасында эшнең кызган чагы, җәен мул уңыш алу өчен ул хәзер орлык чәчә, чыккан үсентеләрне тәрбияли. Хуҗалыкта 3 теплица бар, берсе җылытылып, биредә эш гыйнвар аенда ук башланган. Ә теплицадагы үсентеләр төрлелегеннән күзләр камаша. Зәвыклы чәчәкләрдән алып төрле тәмләткечләргә кадәр бар. Апрельдә беренче кыяры өлгерсә, июнь ахырында ук бакчачы брокколи, пекин кәбестәләре, помидор уңышын җыя. Капуста растет очень быстро, развивается, растет. Я ее очень люблю, у меня прекрасные результаты были в прошлом году, в этом году хочу повторить обязательно. Так что следующее, что хочется показать, это томатики. Томаты посажены в январе месяце. Кушать мы их уже будем в июне. Һәр бакчачының үзенә генә белгән сынаган алымнары була. Орлык утыртасы туфракның да яхшы булуы мөһим роль уйный. Берничә төрле ашлама, минералларга туендырып куллана аны Мария ханым. Мул уңыш алу серләрен ул безнең белән дә бүлеште. Добавляем 2 части торфа, 1 часть вермикулита, 1 часть агроперлита. Все это дело перемешиваем. Язын Гарәпшиннар бакчасында бер почмакта буш калмый. Урын тапсам, чәчәк булса да төртеп куям, ди Мария ханым. 400 төп помидор, 200-дән артык кәбестә мул уңыш бирә. Бәрәңгене дә күпләп үстерәләр. Бакчачылык, үсентеләр үрчетү аның кечкенәдән яратып башкара торган шөгыле. В моей семье это генетически, наверное, предрасположенность наша, любовь к огороду. Моя мама, моя бабушка, вся моя семья очень любит огород. Мы с
детства это впитывали, также я своим детям это также пытаюсь передать, научить их, потому что я считаю, что это прекрасная возможность самого себя прокормить. Я не знаю, это, наверное, самый лучший навык, который может родитель дать. Мария Гарапшинадан башка бакчачыларда киңәш сорый, социаль шелтәрдә махсус бите дә бар. Белемнәре башкаларга яхшы уңыш алырга ярдәм итсә, сөенә генә ул. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Ката аурудан соң урын өстендә ятучыларны тәрбияләү зур җаваплылык сорый. Хәрәкәт мөмкинлекләре шикләнүдән тыш акыл зиһеннәренә хилафлык килгәннәрне ничек дөрес тәрбияләргә? Бу юнәлештә эшләүче кайгырту мәктәбе хакында тулырак киләсе видео язмада. Ката авырулардан соң урын өстендә ятучыларны дөрес итеп тәрбияләү мөһим. Радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгендә бу юнәлештә махсус мәктәп эшли. Әлеге укуларда авыруның урын җирен, киемнәрен алыштыру, гигиена процедураларын дөрес итеп үткәрергә өйрәтәләр. Авыруны тукландыру кагыйдәләре һәм күчереп йөртү җайланмаларын куллану буенча практик дәресләр уздырыла. Для того, чтобы мобилизовать лежачего больного, можно использовать вот такую вот лестницу. При помощи нее человек самостоятельно, перебирая перекладины, может помочь себе сесть на постели, и мы фиксируем его положение в постели при помощи подушек или специального устройства подставки под спину. Авыруны карау бердә җиңел түгел, ә мондый укуллар аларны тәрбияләүчеләр өчен бик тә файдалы булачак. Эшне тагын җиңеләйтү өчен телефонда Зей шәһәренең кайгырту мәктәбе дип аталган махсус кушымтада булдырылган. Очень богатая библиотека этого приложения, где родственники могут посмотреть видеоролики, прочитать материалы, увидеть на практике, каким образом организуется тот или иной вид ухода. Кайгырту мәктәбе ачылганнан бирле 300-дән артык кеше авыруларны дөрес тәрбияләү буенча белем туплаган. Практик дәресләрдән тыш биредә медицина хезмәткәрләре һәм психолог өйрәтүләре дә булачак. Зейнең 4-нче микрорайонында яшәүчеләр урамда төлке йөргәнен төшереп алганнар. Чакырылмаган кунакның бирегә ничек килеп чыгуы билгесез. Хәзер шул кадрларга күз салыйк. Социаль шелтәрдә Зей урамында йөргән төлкене төшергән видео пәйда булды. Аны шәһәрнең 4-нче микрорайонында күргәннәр. Бу хәлнең шаһиты булучылар сүзләренчә, ул кешеләрдән курыкмаган, йорт тирәсендәге территориядә тыныч кына йөргән. Чакырылмаган кунакның бирегә ничек килеп чыгуы билгесез. Микрорайонда яшәүчеләр әйтүенчә, бу кыргый җәнлекләрнең шәһәргә беренче генә килүе түгел. Гаҗәп тә түгел, урман янәшәдә генә, шуңа киләләр. Узган атнада Зейнең янгын сөндерү хезмәте 3 чакыру алган. Бер очрак шүп яндыру белән бәйле. 2 шәхси хуҗалыкта ут барлыкка килгән. 13 март 17 сәгать 44 минутта Поручик авылында сарай яна. Зыян күрүчеләр юк, ут чыгу сәбәпләрен ачыклау эше бара дип хәбәр ителә. 17 март көнне иртәнге сәгать 7дә Зейнең Заречный урамындагы шәхси хуҗалык мунчасында ут барлыкка килә. Янгын сәбәбе мичне якканда тиешле кагыйдәләрне үтәмәү дип фаразлана. Нәүрүз бәйрәме элек-электән кышны узату, язны каршы алу буларак уздырыла. Быел аны зурлап Зәйдәдә билгеләп үтәчәкләр. 18 мартта булачак җырлы биюле тамашага рәхим итегез. Бәйрәм программасы хакында тулырак киләсе видео язмада. 18 март шимбә көнне көндезге сәгать 9-да энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда яз бәйрәме Нәүрүз узачак. Мәйданда район мәдәният йорты үзешчәннәре чыгышы, театральләштерелгән тамаша тәкъдим ителәчәк. Спорт уеннары, яшьләр пятачогы оештырылачак. Татар милли ризыгы бәйгесендә катнашу өчен һәр авыл җирлеге бизәлгән ишек алларында милли ризыклар һәм үз продукцияләре белән сату итәчәк. Шулай ук бәйрәм символы карга буткасы белән дә сыйланырга мөмкин булачак. Барыгызны да Нәүрүз бәйрәменә көтеп калабыз. Бүгенге чыгарылыш шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар. Мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.